Selam dostlar. Аңлавыгыз буенча мин Галия Гимаддинова сезне сәламлыйм. Димәк, миннән сиңа сәлам тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген дә безнең почтада берничә котлау хаты бар. Аларны укудан башлыйбыз. Беренче сәламебез Новоспасск бистәсенә аша. Урта Терешка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Новоспасскида гомер итүче Рафаэль Ханьянович Аминов бүген 24 март көнне үзенең күркәм 55 яшьлек юбилеен каршылый. Бу матур туган көне белән аны хатыны Зифа, Самара шәһәреннән кызлары Римма, тормыш иптәше Радик, Новоспасск бистәсеннән улы Азат, Урта Терешка авылыннан кода-кодагыйлары Исхаковлар гаиләсе, Халима Хакимовна һәм Равил Ибрагимович, Мәскәү шәһәреннән кызлары Эльмира, тормыш иптәше Марат, Усть-Кулатка авылыннан кодалары Роза һәм Мөнир ихластан котлыйлар. Кадерле кешебез, менә синең тормыш көндәлегеңә 2 бишле куйды. Имзасын югарыдан Хак Тәгалә үзе куйгандыр. Чөнки син бу билгеләргә лаек кеше. Ир-ат бу тормышта 3 эш башкарырга тиеш диләр. Иң мөһиме өй булдыру, ул үстерү һәм өченчесе агач утырту түгел, ә инде хатының һәм якыннарыңны бәхетле итү. Син барысын да булдырдың якыныбыз. Киләчәктә дә тормышың гөрләсен, эшләргә, яшәргә дәртең булсын. Әлдә күрмәгән бәхетләрне алда татырга насыйп итсен. Ир-атларга 55, кайберәү ди ерунда, 100 яшеңә җит кыдаси, менә шунда булыр да. Синең күркәм юбилеең, алдың 2 бишлене, матур гомер кичерәсең, ир-атка тиешлене. Ни телиек? Иң мөһиме сандыгың тулы саулык, кирәк кадәр бәхетең дә җитәрлек булсын байлык. Иртән кояш калкканда елмаеп уян көнгә. Кичләрен ай күренгәндә бул рәхмәтле һәр төнгә. Бәйрәмнәрең котлы булсын, бер типтер юбилейда. Бел, сине нык хөрмәтләгән якыннар бар яныңда. Хөрмәтле Рафаэль Ханьянович, барча якыннарыгызның теләкләрен күркәм җыр дәвам итә. Матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Yakınlarga sizge yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının Bäxetlerge kilerletirəsin Siygen yarın, balaların Kirek sina dostlar tuğanların Her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz küge bäxetlerge kilerletirəsin Birge günler yemeli bir tabını da aşılar bigrek temeli her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül kür
Бүгенге тапшыруыбызны матур бәйрәм иртәсе буларак алга таба күркәм райондашыбыз Яңа Зимница авылында туып үскән. Бүгенге көндә Мәскәү шәһәрендә гомер кичерүче Флюра Нуралиевна Измайловага багышланган котлау хатлары дәвам итә. Моның сәбәбе аның күркәм 35 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылау. Беренче хат Мәскәү шәһәреннән килде. Аның яраткан тормыш иптәше Илдар Шамилевич, балалары Диана һәм Назар ашкынып безнең тапшыру аркылы котларга булдылар. Флюрам, хәтердәме синең белән тәүге тапкыр күрешүләребез? Минем исемдә. Бик тыйнак, акыллы, матур кыз. Миңа карар дип тә өметләнмәгән идем мин ул чакта. Ләкин миемдә тирәнтен бер уй туды. Эх, хатының булсаң иде дип уйладым ул чакта. Уйларымны күрәсем югарыда ишеттеләр. Әллә инде фәрештәләр амилина туры килде микән? Безнең арада никах укылды. Бу никахыбызга тугрылыклы булып, инде байтак еллар матур гомер итәбез. Мин өчен ир итеп 2 сөекле баламны, кызымны һәм улымны тудым. Монысы өчен улы рәхмәт сиңа. Син гаиләңдә җылылык, пөхтәлек, өйгә рәхәтләнеп кайтыр өчен бар шартларны тудырасың. Балаларың да, мин дә моңа бик бәхетле. Флюрам, менә синең яшьлек чорыңның матур юбилее җитте. Сиңа 35 яшь диләр. Бәлки шулайдыр. Бу паспорт буенча. Тик минем өчен син һаман япь-яшь, яраткан кызым сыман. Ак кышым минем. Килде гаиләгә бәйрәмнәр, 35 тулды сиңа. Рәхмәт кадерлем, йөрәгең бүләк иткәнгә миңа. Зур хәрефтән әни дә син, ирителгән хатын да. Шәмдәлләрен янып тора, торт өстендә табында. Сизәм, бүген бәхет белән күз карашларың тулган. Бу дөньяга сөяр өчен, сөелер өчен туган. Икәү бергә матур яшик, туганнар тыныч булсын. Нинди матур гаилә диеп, барсы сыкланып торсын. Кадерле Флюра Нуралиевна, тормыш иптәшегез Илдар Шамилевич, кызыгыз Диана һәм улыгыз Назар юллаган алдагы җырны тыңларга чакырабыз. Күркәм юбилеегыз котлы булсын. Синең барлык эшләреңдә күңелгә ятып тора. Сиңа булган мәхәббәтем сәгатьләп артып тора. Яратамын, яратамын, яратам сезгеннән. Мин бер көндә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратамын, яратамын, яратам сезгеннән. Мин бер көндә түгел сыман, билләһи синсез менә. Кычаклыйсым килеп тора, килә ярсып үбәсем. Синнән башка ярты минут яшьямны күрәсең. Яратамын, яратамын, яратам сезгеннән. Мин бер көндә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратамын, яратамын, яратам сезгеннән. Мин бер көндә түгел сыман, билләһи синсез менә. Синең янда гына балкып, яшь ялан гөл көлеп. Бергә яккан мәхәббәттә яшигәле гөр килеп. Яратамын, яратамын, яратам сезгеннән. Мин бер көндә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратамын, Яратамын, яратам сүзсез генә. мин бер көндә түгел сыман, Билләһи синсез менә. мин бер көндә түгел сыман, Билләһи синсез менә. яратам сүзсез генә. Яратам сине генә.
Измайловага юлланган хатны укып китәбез, дуслар. Бу юлы туган авылы Яңа Зимницадан әнисе Мәҗүдә Закәрьевна, әтисе Нурали Кәбирович аны матур юбилее белән котларга булдылар. 3 баламны очар-кош итеп, без очырдык олы юлларга. Өлгерделәр алар улыгайып, һәммәсе дә гаилә корырга. Бүген исә төпчек кызыбызның 7 матур туган көннәре. Шуңа рәхәтләнеп җиткерәбез ата-ана саф теләкләре. Шундый шигъри юллар белән башланып китә бу язма. Үзебез язабыз, үзебезнең күзләрдән яшьләр тәгәри. Чөнки кызыбызның матур юбилей көне җитте, ләкин ерак араларны тиз үк кына якын итеп булмый шул. Шуңа күрә дә инде бар теләкләребезне бу тапшыру аркылы ишетеп юрабыз. Балакайыбыз, син безнең бигрәк тә җаныбызны изгән балабыз. Һаман да әле син сабый сыман, үзеңнең балаларың үсеп җитсәләр дә. Юбилейлар берсе дә кабатланмый, ә менә 35-тән алар аеруча үзенчәлекле. Чөнки хатын-кызлар бу вакытта тормышның мәгънәсен аңлый башлыйлар. Балакайыбыз, сиңа да без бәхетле булуыңны телибез. Киявебез Илдар белән матур гомер кичерегез. Без дә сезнең бәхетегезгә куанып яшик. Суынды салган шәйләрем, пәрәмәшем тик тора. Син Мәскәүдә, мин авылда бәйрәмчә табын корам. Без дә бәйрәм итеп алыйк синең туган көннәрне. Безгә шатлык китергән чак, син туылган мәлләрне. И кызыбыз, гомер кыска, ешрак күрешү язсын. Бәла-хаза, хәвеф-хәтәр барчасы артта калсын. Кадерле Флюре, шатлык хисе аркылы әти-әниегезнең чыккан күз яшьләре Мәскәү шәһәрендә яуган ләйсән яңгыр тамчылары булып, сезне назларлар дип өметләнәбез. Ә инде туган авылыгыздан сәлам буларак, сезгә матур җырыша кабул итегез. Йөрми яндагына, ни икәнлеген син аның аңлагына. Хан сарайлар алтын сарай түгел байлык, бәхет икән шуны ярату һәм саулык. Дөньяларны куабыз без куабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз. Дөньяларны куабыз без куабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз. Бәхет бит ул ерак йөрми янда гына, ни икәнлеген син аның аңлагына. Гаиләләрдә булсын икән ул татулык, балаларның күңелендә яхшылык. Дөньяларны куабыз без куабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз. Дөньяларны куабыз без куабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз. Бәхет бит ул ерак йөрми янда гына, ни икәнлеген син аның аңлагына. Шын дуслыкның кадерен белеп саклагына, бәхет сине үзе табар шунда гына. Дөньяларны куабыз без куабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз. Дөньяларны куабыз без куабыз,
хаты кабат Флора Нуралиевна Измайловага юллана. Бу юлы аны Иске Кулатка бистәсеннән абыйсы Рифат Нуралиевич, тормыш иптәше Гөлнара Закировна, балалары Айрат һәм Булат ихластан матур 35 яшьлек юбилее белән котлыйлар. Без гаиләдә шаугыр килеп 3 бала үстек. Мин өлкән булганга, сеңелләрем тугач нык шатландым. Флорабыз безнең курчак сыман бик матур, бик тәртипле, бик акыллы кыз бала иде. Окуын тәмамлап гаиләсен кырды. Хәзер инде үз балаларын тәрбияләп, матур үстерәләр. Мин бик шат һәм горурланып яшим, синең өчен кадерле сеңелем. Менә инде синең 35-ң җитте. Бу юбилей күркәм бәйрәм. Чөнки алда әле үтәсе гомерләр озын, теләкләр күп, максатлар олы. Һәр вакыт гел яктылыкка гына умтылып яшә, тормыш иптәшең белән. Синең бәхетеңә куанып без дә яшиек. Сеңелемә тулды бүген төп түгәрәк 35. Булса олы мәсьәләләр курыкмыйча алда чиш. Максатларың булсын байтак, хыялларың ашсын чынга. Бер калдырма күңелеңне эш пошырырлык тынга. Бүген килеп җитәлмибез, күпкәләмә бәйрәмгә. Тик йөрәк түреннән сиңа теләк җыйдык бәйләмгә. Иң мөһиме сәламәт бул, байтак булсын шатлыгың. Әле синең гүзәл чагың, бик еракта картлыгың. Кадерле Флора Нуралиевна, абыегыз Рифат Нуралиевич, тормыш иптәше Гөлнара Закировна, балалары Айрат һәм Булатның теләкләренә без дә чын күңелдән кушылып, бәхет сезгә телибез. Әҗерне сезгә алар соравы буенча тапшыруда яңгыратабыз. Bir туган, biz bit bir карыннан, гөрләп яшик әле туганнан. Ayırmasın безне ачы язмыш, капламасын юлны томаннар. Җыяла шапы бер күрешик әле, сандугачлы гүзәл җәйләрдә. Урамнардан бер җырлашып узыйк, гармон белән җәйге кичләрдә. Җыяла шапы бер күрешик әле, сандугачлы гүзәл җәйләрдә. Урамнардан бер җырлашып узыйк, гармон белән җәйге кичләрдә. Üzgələnəm туганнарым өчен, тормыш учаклары сүнмәсен. Рәхмәтлемен язмыш каршысыны да, арабызга җилләр кермәсен. Җыяла шапы бер күрешик әле, сандугачлы гүзәл җәйләрдә. Урамнардан бер җырлашып узыйк, гармон белән җәйге кичләрдә. Син нишләп Рөстәм өчен баянда уйнап утырасың? Алар бит баянда уйный белмей. Бу дөньяда без бит кунак кына, маяк булып яшәп калайык. Җан тартмаса, кан бит тарта безне, сагынышып көтеп алайык. Җыяла шап бер күрешик әле, сандугачлы гүзәл җәйләрдә. Урамнардан бер җырлашып узыйк, гармон белән җәйге кичләрдә. Җыяла шапы бер күрешик әле, сандугачлы гүзәл җәйләрдә. Урамнардан бер җырлашып узыйк, гармон белән җәйге кичләрдә. Урамнардан бер җырлашып узыйк, гармон белән җәйге кичләрдә. Гармон белән җәйге кичләрдә. Бәхетле
кешенең кан кардәшләре дә берәү генә булмыйдыр ул, Флюра. Шундыктан сезне без бәхетлеләрдән саныйбыз. Һәм алдагы хатны бер туган апагыз Гөлнара Нуралиевна, җизнәгез Фәнис Ринатович, балалары Айдар һәм Ринальдан укып китәбез. Кыз кардәше ул Тәңре бүләге диләр. Бу чын сүзләр. Минем эш сиремне бушатырга, кирәк чакта зарланырга, вакытында киңәш сорарга да туган, яраткан сеңелем Флюрам бар. Тормыш шулай эшләде ки, бик ерак шул хәзер үзегез. Ләкин әлеге заманда элемтәләр өчен бар мөмкинлекләр дә бар. Хәтта көн сайын күреп тә була үзегезне. Менә инде котлауларны да турыдан-туры сиңа җиткерә алабыз. Флюрочкабыз, яратканыбыз безне. Юбилеең йөзек кашыда ялтырап тора торганы. Чөнки бу яшьлекнең шәшкә атым, яшендә яшнәгән мәлең. Бу вакытта сиңа әлбәттә гаиләңә кайгылар килмәвен, балаларың бары шатлыклар гына китереп торуын телибез. Безгә ешрак кунакка кайтыгыз. Белегез, без сезне бик нык сагынып яшибез. Сеңелемнең бүген матур бәйрәме килеп җитте. Башка борчу мәшәкатьләр һәммәсе артка китте. Шалтыратып тавышыңны ишетүен итра. Бүген син дә, әнием дә мәш килеп табын кыра. Булмасаң да янәшәдә без бәйрәм итеп алыйк. Синең туган көннәреңне шатланып каршы алыйк. Күпме генә яшәсә дә, бу дөньяда адәмнәр барыбер бик аз тоела, тар тоела галәмнәр. Телибез тәмен тоеп тик, һәр көнне яшәргә. Бары үзең теләгәндә эштә генә эшләргә. Ни барысы теләгәнчә булсын лаякыныбыз. Юбилейда җырлар белән сине ихлас котлыйбыз. Кадерле Флюра Нуралиевна, апагыз Гөлнара, җизнәгез Фәнис, балалары Айдар һәм Риналь махсус сезгә дип җыр сайладылар. Ул сезнең кәефегезне күтәрер дип нык өметләнеп калабыз. Бәхетле булыгыз. Рәхмәт укып, шөкер итеп яшимен гел. Башкаларга түгел миңа биргән өчен шундый сеңел. Үз җанымнан артык күрер, кыз туганым булган гадел. Шишмә булып ургылада, җырлап тора минем күңел. Үз җанымнан артык күрер, кыз туганым булган гадел. Шишмә булып ургылада, җырлап тора минем күңел. Якын дуста сердәштә без, уй-хыяллар бер үк төсле. Безне бергә бәйләп куйган туганлык хисләр көчле. Үз җанымнан артык күрер, кыз туганым булган гадел. Шишмә булып ургылада, җырлап тора минем күңел. Үз җанымнан артык күрер, кыз туганым булган гадел. Шишмә булып ургылада, җырлап тора минем күңел. Арабыздан җил дә үтми, сер бирми без җиде якка. Туган булса шундый булсын, дип сөйлиләр безнең хакта. Шишмә булып ургылада, җырлап тора минем күңел. Илһам өстәп торучысы, сер түгел ул минем сеңел. Шишмә булып ургылада, җырлап тора минем күңел.
Бәйрәм иртәгезне тулыландырып, сезнең хөрмәткә Флюра Нуралиевна, кайнанагыз Расимә Кәшафовна, кайнатагыз Шамил Тәүфикович, әбиегез Мәфтуха һәм абыегыз Шәүкәт Тәүфикович иң кайнар хисләрен һәм теләкләрен алдагы котлаулар аша җиткерәләр. Флюрабыз безнең киленебез генә түгел, ә үз кызыбыз сыман бик якын балабыз, дип башлана әлеге язма. Ни барсың әтиянигә, балаңны бәхетле итеп күрүдән дә олырак зат. Син, Флюрабыз, улыбызны бәхетле итеп, безгә бал җимешләребез, оныкларыбызны бүләк иттең. Тормышыгызга күз тимәсен. Илдарыбыз белән бергә бар авырлыкларны җиңеп, әкренләп, безне шатландырып яшисез. Матур тәүфыйклы тәрбияң өчен ихластан кода-кодагыема да рәхмәтләр белдерәбез. Безнең бәхеткә туган килен булгансың син. Яратканнарыбыз, балакайларыбыз, мәңге шулай пар күгәрченнәр сыман гөрләшеп яшәгез. Безнең җаннарда сезгә карап тыныч булсыннар. Киленемә нинди чәчкәләрне сайлый икән бәйрәм көнендә. Ак төслесе, әллә кызылларын, әллә бирик сары, бүгендә. Ниндиләрен генә бирсәк тә без, син арада иң матуры. Булсын иде барасы юлларын, сикәлтәсез, олы һәм туры. Бәхет теләп, саулык онытмыйм. Амин диеп сезгә сорарга, рөхсәт итче туган көннәреңә, олы бәхет сиңа юрарга. Кадерле Флюра Нуралиевна, бар теләкләрне бергә кушып, кайнана-кайнатагыз юллаган җырны да тыңлагыз. Якыннарыгызның никадәр сезне яратканын һәм хөрмәт иткәнен аңлагансыздыр дип өметләнәбез. Бәхетле булыгыз. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, you're
Qadrli тамашачылар, тапшыруыбыз бүгенгегә тәмам. Без хушлашып, гадәттәгечә киләсе очрашуларга кадәр дибез. Сау булыгыз.